İsen misiniz? Efirde yoңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Әлмәттә Кабат Бүтән Россия заманча театр фестивале узды. Ул төрле сәнгать формалары һәм мәдәни традицияләр белән таныштырды. Хәтта безнең яшьтәге мотоциклга хәтлем биредә бар. Бабам! Татнефть компаниясының мәдәни мөхит проекты азнакайлыларны да сөендерә. Яңа артистлар күрәбез, яңа талантлар. Рәхмәт менә шундый күңелле ял оештырган өчен, азнакайлар өчен. Бөгелмәле нәниләр Кумлы илгә сәяхәт кылды. Арт программа Президент фонды грантлары ярдәмендә тормышка ашырыла. Сюжетларны комплексына күчерделәр. Колабыздагы шарлавыклы буаларны тәртипкә китерү һәм безнең ишегалды программасы буенча эшләрне тәмамлау сроклары билгеле. Моның турында район башлыгы Тимур Нагуманов традицион гомум шәһәр планеркасы барышында билгеләп үтте. Шулай ук башкарма комитетында узган шәһәр күләм киңәшмәдә фельдшерлар кытлыгы темасы да күтәрелде. Алар турында тулырак Алсын Нуриева материалында. Колабыздагы шарлавыклы буаларны чистарту буенча эш дәвам итә. Ләмнән арындыру эше белән бергә көнкүреш калдыклардан чистарту процессы да уздырыла. Әлеге эшләрне азагына җиткерү өчен район башлыгы җаваплы оешмаларга 2 атна вакыт бирде. Шулай ук безнең ишегалды программасын гамәлгә ашыру буенча эшләрнең сыйфаты тикшерелә. Хәзерге вакытта төп эшләр быел ремонтка планлаштырылган 36 ишегалдының 16сында тәмамланган инде. Тагын 14 яңарту процессында, әтиздән тагын 6 ишегалдында ремонт эшләренә кирешәчәкләр. Безнең ишегалды программасы буенча эшләр август азагына кадәр төгәлләнергә тиеш дип билгеләп үтте Тимур Нагуманов. Шулай ук мөһим бурычларның берсе 1 сентябрь көнне мәктәпләрдә балалар өчен кирәкле шартлар тудыру. Подготовку и готовность к учебному сезону, к учебному году держите на личном контроле. Шәһәр күләм киңәшмәдә Сәрән авыл җирлеге башлыгы Дмитрий Севастьянов та чыгыш ясады. Ул авыл җирлеге үсеше турында сөйләде һәм проблемалары белән уртаклашты. Авыл җирлегенә 3 торак пункт керә. Йорт биләмәләренең гомуми саны 252. 6 милләттән 481 кеше яши. Аларның саны елдан-ел кими бара. Актуаль проблемалар арасында авыл мәдәният йортында ремонт таләп ителүе һәм фельдшер кирәк булуы. Фельдшерыбыз пенсиягә чыкты. Икенче фельдшер 4тән 1 ставкага эшли. Авылда атнага 1 тапкыр гына була. Бу әлбәттә халыкның бигрәк тә өлкән буынның ризасызлыгын тудыра. Район башлыгы авыл җирлегендә финанс яктан булыша торган федераль программалар булуга карамастан бу проблема кискен тора. Инде бүген үк потенциаль хезмәткәрләр җәлеп итү буенча әңгәмәләр алып барырга кирәк икәнлеген билгеләп үтте. В Альметьевске же у нас мы можем учить. Әлмәттә исә бездә укыта алабыз аларны. Алар 3 ел укыйлар. Шуннан соң үзебезнең фельдшерлар булачак. Әйе, бу мәсьәләне тиз арада шишмәячәк, ләкин бу чыгу юлы. Үз кадрларны әзерләргә кирәк. Өстәвенә хәзер уку йортын тәмамлаучыларга игътибар итәргә. Быел тәмамлаучылар белән соңга калдык инде. Киләсе елга укуларын тәмамлаучылар белән сөйләшүне инде хәзер үк башласак була. Следующий год, кто будет оканчивать, вот с ними надо уже заранее начинать работать. Алсын Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Каракүз 2024 этномодерн фестивале кысаларында Аулак 2 Бүтән Россия заманча театр фестивале узды. Атна дәвамында тамашачылар һәм катнашучылар заманча театр дөньясына чумдылар. Төрле сәнгать формалары һәм мәдәни традицияләр белән таныштылар. Фестиваль җомга көнне 26 июльдә рәсми булмаган очрашу белән ачылды. Аулак заманча театр фестивале ул яңа иҗади экспериментлар үзеңне яңача тану һәм танытуда. Шуңа күрә фестивальне оештыручылар аның ачылышына гадәти булмаган кичә әзерләгәннәр иде. Аулак 2 Бүтән Россия фестивале ачылышына килгән һәркем бу кичтә үзен гадәти булмаган рольләрдә сынап карый алды. Мисалы өчен миндә хәзер 90нчы еллардан килеп эләккән плащ, шул ук вакытта шушы елларның диваны һәм хәтта безнең яшьтәге мотоциклга хәтлем биредә бар. Бабам! Быел төп игътибар мәдәни тәңгәллек һәм берләшү темасына бирелде. Спектакльләр һәм чаралар тамашачылар куелышларны карап кына калмыйча, процесста катнашучылар да булырлык итеп төзелде. Фестиваль ачылышында да тәкъдим ителгән спектакль әнә шул кануннар буенча эшләнгән. Юк инде, юк, моң түгел бу. Моң юк.
Нәрсе ул моң, аның каян табырга? Моң җырда яши торган күренешме яисә предметларга җанлана торган төшенчәме? Геройлары Нурбәк, Айгөл һәм Анастасия әнә шул хакта фикер алышты. Сәхнәдәге исемнәр актерларның тормыштагы чын атлары белән туры килә. Алай гына да түгел, алар уртаклашкан хатирәләр дә, кайбер фикерләр дә тәңгәл. Шулай булгач, җиткәсе килгән сүзләр дә җан авазы сыман, адресына төгәл барып ирешә торган. Моң рус кешесенә дә, татарына да аңлаешлы итеп эшләнгән ситком. Монда тамашачылар тамашаның бер өлеше, фестиваль концепциясе буенча. Танылган биюче Нурбәк Батулла бу юлы үзе биемәсә дә, тамашачысын кубызына биетә алды. Да, на самом деле спектакль такой, вроде приходишь, ну примерно знаешь, о чем он будет, но вот последний момент, это было очень круто, очень эмоционально. Рәдифә Нугманова, Илдар Гыймаев, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Аулак 2 бөтен Россия заманча театр фестивале программасы берничә юнәлешне үз эченә алды. Аның кысаларында театр белән бәйле булган төрле остаханәләр узды. Шулай ук Урман дата дип исемләнгән үзенчәлекле спектакль презентациясе үтте. Сүз Алсу Ахмәтҗановага. Татар сөйләме, дикция, интонация өстендә эшләү, шулай ук импровизация күнекмәләрен үстерү буенча остаханәне Әлмәт татар драма театры артисты Миләүшә Юзаева алып барды. Ул катнашучыларга татар халкы мәдәниятенә чумарга һәм актерлык осталыгын камилләштерергә ярдәм итте. Мен дизайнерга барам. Миңа хочется что-то придумаешь, нәрсәдер эшләргә, нәрсәдер может быть ясарга мисалда. Бу теория гына түгел, монда сәхнәдә рольләргә кереп уйныйсың. Остаханәнең темасыннан чыгып, катнашучылар күбесенчә татарча сөйләшергә тырышты. Уңайлы булмаса, спикер урыс теленә дә күчәргә рөхсәт итте. Илнур Канзафаров әйтүенчә, әлеге мастер-класска эләгү теләге күптән булган. Ниһаять, ул актерлык осталыгын тәҗрибәле артист белән берлектә алга таба үстерә. Бигрәк ташады, мен прям шумдым шул где-то театр атмосферасына, Миләүшәгә бик зур рәхмәт, прям шул кирәклегә безне бастырды, күрсәтте. Катнашучыларның чыгышларыннан соң Миләүшә Юзаева һәрберсенә үз киңәшләрен бирде. Миләүшә, актерлык осталыгы мастер-классының максаты нәрсәдә һәм үз дигәнеңә ирешә алдыңмы бүген? Исәмсез, актерлык осталыгының мастер-класс буенча инде без менә тамашачылар белән, гади халык белән җыелдык. Безнең инде монда әзгенә татар театры белән таныштыру иде. Әлбәттә, инде гади халык өчен, тамашачы өчен бу бик теге кырдан караганда читенрәк, әлбәттә, күп нәрсәне алар белмиләр, аңламыйлар бит инде, оялу бар әйе, ләкин ничектер менә без дусларча шундый мөнәсәбәттә аралаштык, әзгенәләр нәрсәдер аңладылар да кебек. Үз тормышыннан ничек театр ясарга исемле лекция Красноярскидан килгән кунак Аня Мөхәммәтҗанова һәм Мәскәүдән килгән кунак Анна Шулновадан. Төп тема спектакльләрдә перформатив бурылыш, ул биографиясын һәм гәүдәсен төп материал буларак кулланган спектакльләр. Аралашу шулай ук мисаллар, практик күнегүләр белән бәйләнеп барды. Соңыннан катнашучыларга җиңел булмаган бирем бирелде. Катнашучылар үз гомерләрен театр вакыйгасы өчен нигез итеп алып калганнарга сөйләп, уйнап бирергә тиеш иделәр. Мастер-класслардан соң иҗтимагый үзәк сәхнәсендә Урман дата дип исемләнгән спектакль презентациясе оештырылды. Бу оригиналь спектакль Владимир Бибихинның фәлсәфәсенә нигезләнеп булдырылган. Ул башка спектакльләрдән аерылып тора. На самом деле размывается граница абсолютно. Чынлыкта монда тамашачы һәм актерлар арасында чикләр юк. Монда тамашачы юк дисәң дә була. Алар барысы да спектакльдә катнашучылар. Әгәр дә син үзеңә стаканны алып сок салсаң, печенье ашыйсың икән, димәк син инде катнашасың. И начал пить, начал есть, в принципе, ты уже участвуешь. Аулак 2 бөтен Россия заманча театр фестивале 2000 артык катнашучыны һәм тамашачыларны берләштерде. Алсу Ахмәтҗанова, Рамил Базартинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Илнең әйдәп баручы хореографлары 3 көн буе әлмәтлеләрне һәм килгән кунакларны бию дөньясына алып керде. Узган ял көннәрендә Каракүз фестивале кысаларында Һава 4-нче заманча хореография фестивале булды. Танылган биючеләр, хореографлар фестивальдә катнашучылар белән тәҗрибә уртаклашты. Казан, Тольятти, Мәскәү, Санкт-Петербург һәм башка шәһәрләрдән килгән бию укытучылары остаханәләр уздырды. Әлмәтлеләр өчен яңа бию төрен Алсу Ахмәтҗанова өйрәнеп кайтты. Биредә биючеләр, хореографлар һәм бию сөючеләр җыелган. Аларның һәрберсе яңа бию төр юнәлешләрен эшкәртә. Кайберсенең инде беренче тапкырдан ук килеп чыга, кайберсенең
алмый. Ләкин аларның һәрберсе бүген максималь рәвештә белем һәм тәҗрибә алырга җыелган. Бию укытучысы Кот-Ивуарда туып Санкт-Петербургта яшәүче Ник Алекстер Каракүз фестивале кысаларында биючеләр өчен остаханәләрне икенче ел рәттән алып бара. Ул Татарстанның 14 шәһәреннән, Башкортстан һәм Россиянең башка төбәкләреннән килгән 100дән артык бию сөючеләргә яңа афро-бию юнәлешен өйрәтә. А сейчас еще намного лучше, потому что я уже более расслабленный, и некоторые люди меня уже знают, и я чувствую от них энергию. Мине күпләр белә инде, алардан мин позитив энергия алам, һәм бу бик шәп. Яңа бию төре өйрәнү ул һәрвакыт курку хисе уята. Катнашучылар бүген үзләрен сынап карадылар һәм бу биюдә бернинди катлаулы әйбер булмавын аңладылар. Хәзер алар иркенрәк тоталар үзләрен һәм аларның күпкә яхшырак килеп чыга. Попробовали, поняли, что там ничего такого прям сложного нету, и сейчас они танцуют более-менее раскрепощенные, прям на свободе, и у них так получше получается. Менә алар яшь, куәтле, актив егетләр һәм кызлар. Алар үз гомерләрен бию белән бәйләгән. Сабина Әхмәтҗанова Әлмәттә One Step студиясының бию буенча тренер-педагогы. Аның уйлавынча, биючеләр көн саен үсәргә, яңа бию юнәлешләренә өйрәнергә һәм башкаларны өйрәтергә тиеш. Вот второй год уже прихожу к нему на классы на Каракузе. Менә икенче ел инде Каракуз фестивале кысаларында Никның мастер-классларына киләм. Гаҗәеп энергия монда. Бию дәрәҗәсе беренче көннән үк күтәрелә. Проектка ләгүмә бик шатман. Очень рада, что попала на проект, смогла участвовать, присутствовать. Бу шул кадәр энергиялы биюләр һәр биюченең тәне белән бер үк вакытта мимикада эшли. Залда барысы да бер үк хәрәкәтне кабатлыйлар, күнегүләрнең башкарылуы һәрберсенеке үзенчәлекле һәм уникаль. Гомумән алганда, заманча биюләр спектры киң. Бу биюгә өйрәнергә теләгән һәр кешегә үз стилен табарга мөмкинлек бирә. Иң мөһиме теләк. Алса Әхмәтҗанова, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Инде ничә еллар Татнефть компаниясының мәдәни мөхит программасы уңышлы эшләп килә. Аның кысаларында Ознакайда агымдагы җәйнең һәр шимбәсендә халык өчен күңелле чаралар уздырыла. Узган ял көннәрендә дә шәһәрнең ял бакчалары буш тормады. Теманы коллегаларыбыз дәвам итә. Тарсус ял паркында балалар өчен Леонардо Бәйрәмнәр корпорациясе тарафыннан анимацион программа тәкъдим ителде. Кечкенәләр төрле уеннарда, конкурсларда катнашып күңел ачтылар. Нам очень нравится, очень весело. Это намного веселее, чем просто лежать дома. Biz 8 yıldan birli yürüyoruz. Bizge bik ışığı atna sayın kilip yürüyoruz. Балалар да канагатли. Ышый mı sizge? Вам нравится? Бу көнне шәһәрнең Татарстан мәйданында Ознакай халкы һәм кунаклар өчен Татар җыры һәм Алтын барс премияләре лауреаты Илшат Хамадиев концерты булды. Бәйрәм кунаклары артистларга кушылып җырладылар, дәртләнеп биеделәр. Күңелле концерт бара. Рәхмәт, менә шулай халык күпме җыелды, шундый матур җырлыйлар. Шоллыдан ук килгәннәр, менә шундый яңа артистлар күрәбез, яңа талантлар. Менә рәхмәт, менә шундый күңелле ял оештырган өчен, Ознакайлар өчен. Мин атна сайын килергә тырышамын да, атна сайын культурная среда дигән мероприятие үткәрәтә. Бик ошый, бик күңелле, бик халыкчан мероприятие. И артистлар да заслуженные. Тамаша да бик яхшы. Күңел ачу чаралары август ахырына кадәр дәвам итәчәк. Мәдәни мөхит кысаларында Ознакайлылар 2024 елның җәен менә шулай күңелле итеп, матур җырлар тыңлап, уйнап, биеп үткәрәләр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәнең үзәк балалар китапханәсендә балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр өчен Комлы илгә сәяхәт арт программасы оештырылды. Бу укырга, карарга, искә төшерергә проекты белән бәйле. Әлеге проект мәдәни инициативаларның президент фонды грантлары ярдәмендә тормышка ашырылган. Чарада безнең төшү төркемендә булып кайтты. Сәяхәткә кузгалу алдыннан балалар китапханәчеләр белән таныштым. Кичкенәләр тылсымлы илдә яшәүче ком кешесенә кунакка барачак. Ком белән рәсем ясау күпләр өчен яңалык. Традицион булмаган ысулны кулланып, балалар бармаклары, йодрыклары белән рәсем ясап, фантазия дөньясына кереп чумды. Нәниләргә диңгез дулкыннарын, корабны сурәтләргә тәкъдим ителде.
Бу китапханәдә мин беренче тапкыр гына түгел. Монда бик ошый миңа, кызыклы китаплар да күп. Ком белән рәсем ясау өчен җиһазлар, планшетлар грант акчасына алынган. Мәдәни инициативалар фондының бу ярдәме белән китапханәдә Борис Павловның Вовка с ничейной полосы җыентыгыннан хикәяләр буенча мультфильм булдыру проектын гамәлгә ашырганнар. Анимацион фильмның авторы булып балалар тора. Балалар баштан хикәяне укыдылар, аннары сценарий яздык. Һәр геройны үзләре ясадылар, сюжетларны комплексына күчерделәр. Бөек Ватан сугышы турындагы Вовка с ничейной полосы исемендәге мультфильмны хәзер балалар бакчаларында, мәктәпләрдә күрсәтәләр. Бу үсеп килүче буынга патриотик тәрбия бирү булып тора дип сөйли китапханәчеләр. Яңа уку елыннан мультфильмны мәктәпкәчә яшьтәге балалар белән төшерә башлаячаклар. Һәм бу очрашу яңа проектның башлангычы. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, Миллинә Хәсән, монтаж операторы Булат Усманов, сезнең белән сау булашабыз, исән-имин булыгыз.